Һава температурасының нык түбәнәюе сәбәпле Республика дәүләт автоинспекциясе машина йөртүчеләрдән ерак юлга чыкмый торуларын сорый. На территории Республики Татарстан ожидаются сильные морозы. Госавтоинспекция призывает водителей быть предельно осторожными на дороге и по возможности не предпринимать дальних поездок в эти дни. А также при управлении автомобилем водителям следует быть предельно сконцентрированным, соблюдать интервал и дистанцию и не превышать скоростной режим, а также не выезжать на полосу встречного движения. Пешеходам необходимо быть внимательным и использовать световозвращающие элементы. Инде руль артына утырмыйча һич булмый икән, юлга чыгар алдыннан автомобильне җентекләп тикшерергә кирәк. Түбән температура режимында дизель ягулыгы белән эшли торган техникага куркыныч күбрәк яный. Ягулык салкынга чыдам түгел, ул куеланырга мөмкин ди белгечләр. Бузлавыкта аеруча саклык сорала, тизлекне арттырмау, алдагы машина белән ике арада дистанция саклау, каршы як полосага чыкканда бик игътибарлы булу мөһим. Автомобиль йөртүчеләр белән бер рәттән җәяүлеләргә дә сак булырга, яктылык кайтаручы элементлар кулланырга киңәш итә район ЮХИДИ бүлеге инспекторлары.